Зәңгәр көлнең элек кыена торган урынын ябып куйганнар гына. Менә төзекләндерү эшләре дәвам итә. Менә шул агачтан сикерә-сикерә кыена идек. Хәзер менә бу якта гына калдырганнар. Кешеләр менә монда кечкенә өлешендә генә чумып чагалар аны. Төзекләндерү эшләре һаман дәвам итә. Килгәнегез бармы? Ошыны сезгә хәзер менә төзекләндергәннән соң ничек буласы? Һәр килгән саен бу Зәңгәр күлдә берничә үрдәк йөзеп йөри. Чыныккан үрдәкләрдер инде, гадәти генә үрдәкләр булса, бу салкын суда йөри алмаслар иде. Менә бит алар ничек чумып yüзәләр. Зәңгәр күлгә менә шундый төшү юлы ясап куйганнар. Һәм инде монда парковка. Игътибар итегез. Кайсы регионнардан килгән монда безнең Зәңгәр күлгә машиналар. 21 безнеке, 18 безнеке, 150 һәм 12. Хәтта чит илләрдән дә килгәннәр. Суда кайдандыр ерак бит.